Кайбыш районында халкыбызның онытылып барган кичке уен фольклор бәйрәме 10 ел элек тергезелеп җибәрелгән иде. Юбилей елында узган борынгы йола уеннан Мөршидә Җихан репортажы. Кичке уенга оештыручылардан тыш Апас, Тәтеш, Буа, Кама тамагы, Күкмара, Шүпрәле, Арча, Әтнә районнары, Мари Эл һәм Чувашия республикаларынан сәнгать коллективлары кушылды. Кайбыш районы башлыгы Альберт Рәхмәтуллин бездә төрле милләт халкы яши. Күбесе татарлар булса да, районда төпләнеп гомер кичерүче руслар, чуашлар һәм башка халыкларның үз җыр-биюләре бар. Бездә барлык милләтләр дә бердәм йодрык булып яши дип белдерде. Безнең матур тату яшәүебезне күрсәтә торган, чагылдыра торган бу матур бәйрәм. Һәрберегезгә тагын бер кат баш иеп, бик зур рәхмәт әйтәм. Һәрберегезгә менә бик каты исем китте, күңелем күтәрелде. Шуның хәтле матур гармончылар, матур киемнәр белән инде әйтеп торам, шуның хәтле бәйрәмебезгә шундый матур бизәк бирдегез. Гаилә елында узучы фестивальдә күп балалы гаиләләргә бүләкләр тапшыруда бәйрәмгә ямь истәде. Гаилә башлыгы Марат 27 ел механизатор булып эшли. Илсинә Борындык авылының мәдәният йортын җитәкли. Фестивальдә катнашучылар арасында кичке уенны яшьлек хатирәсе буларак искә алучылар бар әле. Безнең вакытта булган милли ризыклар белән сезне чәй içерәбез. Халкыбызның борынгыдан мирас булып килгән җырларын, матур биюләрен, гореф-гадәт күркәм йолаларын киләчәк буыннарга да җиткерү кирәк. Җәмәгать һәрберегезне укып бетереп булмый, хәтта учлап тотып торам рәхмәт хатларын. Мөршидә Җихан, Илдар Муллин, Татарстан яңалыклары өчен махсус Кайбыш районыннан.